Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Агина Алтынбаева СИЗОга җибәрелде, моның сәбәбе нидә? Мультфильм һәм тәм томнар шулда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре өчен киносәяхәт оештырылды. Агина Алтынбаева СИЗОга җибәрелде. Ярчалда шәһәр судында күп балалы анага карата шикләү чарасы сайланды. Ул мошенниклыкта һәм үтерү белән янауда шикләнә. Суд утырышында безнең төшерү төркемендә булды. Тикшерү версиясе буенча барысы да 2022 елның сентябрьнән ноябрьнә кадәр була, билгеле булмаган зат интернет аша алдау юлы һәм аны ышандудан явызларча файдалану белән зыян күрүченең 306 мең сум акчасына ия була. Моннан тыш Агина Алтынбаева үтерү белән янауда гаепләнә. 13 июля Юлия Снегур написала заявление, что в отношении нее и ребенка был совершен наезд. Именно в тот день, когда я приезжала на суд, она там никем не являлась, пришла и, увидев мою машину, пошла ко мне под машину. Ладно, я остановилась, и, то есть, не задавила ее, потому что я не знала, что у этого человека на уме, когда к тебе идет под капот машины. Агина Алтынбаева үз гаибен танымый, аның сүзләренчә тикшерүләр тәмамлану белән ул дәгъва гаризасы белән мөрәҗәгать итәчәк. Это в обязательном порядке. В защите чести и достоинства, изысканию морального вреда и всех расходов. Әлегә күп балалы әнигә карата шикләү чарасы сайланды. Алар адвокаты белән бергә өй аресты сорады. Следователь обратился с ходатайством об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу. С этим ходатайством Ахмедшина и я, как защитник, не согласны. У нее 5 детей. Смотреть за ними некому. Она единственный кормилец. Вину она свою категорически не признает. Мера пресечения, заключение под стражу, с помещением в КУСе до 4 в СМИ России по Республике Татарстан сроком 1 месяц, 2 суток, то есть до 22 января 2024 года. Күп балалы әни аның уларын якын дуслары карап торыр дип ышана. Алар суд бинасы янына аны якларга килгән иде. Ее совершенно несправедливо сейчас арестовали. Она совершенно не опасный человек. Мама 5 детей. У меня просто нет слов, знаете, я просто в шоке. Я бы очень хотела сейчас ей помочь, но я не могу. Снегура устраивает вместе с Кочетовой травлю Агины. Это не 1 год они устраивают, понимаете вы это? Но это вот то, что их действия, это уже никто не слушает в основном, наверное. Они, как говорится, говорят это клевету, обман этот. Агина Алтынбаева Минзәлә тикшерү изоляторына җибәрелә. Карар буенча 3 тәүлек эчендә яңадан дәгъва белдерергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы башлангычы белән Ярчалыда Дәүләт педагогика университетында Мәгариф һәм мәдәниятләр диалогы бөтен Россия конференциясе үтте. Быел ул ил күләмендә игълан ителгән укытучылар һәм остазлар елына багышланды. Чара катнаш форматта Россия чит ил төбәкләре һәм республиканың белем бирү оешмалары җитәкчеләрен, укытучы һәм фән хезмәткәрләрен, аспирантлар һәм студентларны берләштерде. Конференция эшчәнлеге осталар ярминкәсеннән башланды. Моннан тыш катнашучылар заманча укыту методикалары күргәзмәсе белән танышты. Мәдәниятләр арасында диалог курнаштыру кеше яшьтән башланырга тиеш. Моны булачак укытучылар бик яхшы аңлый. Ярчалы педагогика университеты студентларының проекты полилингваль белем бирүдә цифрлы алымнар куллану белән бәйле. Монда без полилингваль аспект турында сөйләшәбез. Монда без берләштерәбез 4 телне: русча, татарча, төркчә һәм инглизчә берләштерәбез. Монда безнең күнегүләр баралар, балалар үзләре дә аларны ясый беләләр. Мәдәниятләр диалогы проекты педагогика университетында Татарстан Республикасының фән һәм мәгариф министрлыгы башлангычы белән 2015 елдан бирле тормышка ашырыла. Бүгенге көндә күп мәдәниятле һәм күп милләтле мөхиттә бала тәрбияләү, поли һәм мультилингваль белем бирү мәсьәләләре үз актуальлыгын югалтмый. Бу өлкәдә республикада яхшы тәҗрибә тупланган. Бу безнең республиканың шундый стратегик юнәлешен ассызыклый торган юнәлеш дип әйтик. Безнең полилингваль модель ул Россия Федерациясында иң әйтик танылган модельләрнең берсе. Хәзер инде безнең тәҗрибәне өйрәнеп күрше төбәк булган Башкортстан Республикасында, шулай ук Осетиядә эшчәнлек башланып китте. Бу үз вакытында инде күренеп тора безнең республика җитәкчелеге ничек алга карый белгән, күрә белгән. Алга таба менә нәкъ шушы күп теллелек, полилингваль моделенең әһәмияте дөнья күләмендә.
Конференцияда көтәрелгән мәсьәләләрнең берсе Россия мәгариф системасын халыкара даирәгә чыгару. Шулы дәүләт педагогика университеты Россиянең мәгърифәт министрлыгы кармагында башка педагогик югары уку йортлары белән бер рәттән Алжирда һәм Төркмәнстанда ачык белем бирү үзәкләре булдырды. Бу әлеге илләр белән тел һәм мәдәниятләр бәйләнеше яңа баскычка күтәрелә дигән сүз. Сначала мы подумали, что будет мало желающих, которые будут изучать русский язык, но когда мы дали объявление на открытие вот эти курсы, мы даже удивились. Было очень много, но первый раз давали там 850 спрос. Конференцияда шулай ук мәктәпләрдә мигрант балалар белән эшләүнең сыйфатлы алымнары, ил күләмендәге рухи әхлакый кыйммәтләргә бәйле сораулар каралды. Чара кысаларында катнашучылар пленар утырыш һәм секцияләрдә фикер алышты. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шолда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре өчен киносәяхәт оештырылды. Бу инде матур традициягә әверелде. Бу юлы хәрбиләрнең якыннарына күңелле яңа ел тарихы күрсәттеләр. Аны 320 бала һәм аларның әниләре, әбиләре карады. Тамаша алдыннан безнең төшерү төркеме алар белән дә аралашты. Балаларның әниләре һәм әбиләре белдергәнчә, мондый чаралар гаиләне берләштерә. Алар шулай ук хәрби хезмәткәрләр белән арашулары турында сөйләде. Кайвакыт видео элемтә ашада сөйләшүләр була һәм бу хәрбиләрнең якыннарын бик сөендерә. Бик нык горурланабыз. Балалар да аның белән бик нык горурлана. Менә ялга кайткан көтәбез. Бик каты көтәбез. Менә җай булганда алар видео связьдан шылтырата. Юнырга чыкканда, ял итәргә чыкканда бер көн бирелә барганда, 1-2 көн. Шундый связьларга күрә менә кичкенә малайга 2,5 яшь кенә. Аның белән дә атасын онытмый. Әлбәттә, хәрбиләрнең якыннары тизрәк тынычлык урнашуын ирләре, уллары һәм әтиләренең бөтенләйгә үз яннарына кайтулары турында хыяллана. Горурланабыз инде, конечно. Яратабыз, көтәбез. Тизрәк сугыш беткән. Ничейный гордость булмас, конечно, инде. Гордимся. Мондый киносәяхәтләр алга табада дәвам итәр дип планлаштырыла. Киләсе шундый чара 24 декабрьгә билгеләнгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршауда хачапури яңа грузин рестораны ачылу турындагы хәбәрдән дә яхшырак нәрсә була алам. Әлбәттә, юк, бар тик әлеге бинадагы грузин ризыклары турында сүз барса гына. Шоуларны һәм шәһәр кунакларын Тынычлык проспекты 3, торговый квартал, сәүдә күңел ачу үзәге 3нче кат, эш көннәрендә иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр, ял көннәрендә төнге 12-гә кадәр көтеп калалар. Хачапури үзенчәлекле менюлы грузин рестораны. Россиянең 10 шәһәрендә 13 шундый ресторанны очратырга була. Ә хәзер хачапури Чаллыда да бар. У нас кухня открытого огня. Вы можете наблюдать все процессы. У нас, наверное, самый большой выбор хинкали, 11, 17 видов выпечки. Каждое утро мы разжигаем нашу дровяную печь, наполняем ароматом свежеиспеченного хлеба ресторан и дарим каждому гостю горячие лепешки пури в подарок. Хачапури рестораны һәр көн сайын килү өчен уңайлы урын. Ресторанның сәүдә күңел ачу үзәгендә уңайлы урнашуын да әйтеп үтәргә кирәк. Бирдә вакытны күңелле һәм файдалы да итеп үткәреп була. Бер үк вакытта бүләкләр карап алырга һәм грузин өстәле артында күңелле итеп ял итәргә мөмкин. Здесь вы найдете, наверное, все хиты грузинской кухни. Есть грузинский фьюжн, есть детские хинкали для маленьких геноцвали и большие компании на лодочки, на компанию в стол. Шоуларны һәм шәһәр кунакларын Тынычлык проспекты 3, торговый квартал, сәүдә күңел ачу үзәге 3нче кат, эш көннәрендә 10-нан 10-га кадәр, ял көннәрендә 12-гә кадәр көтәләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Встречай Новый год с камчатскими деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 25 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Огурчики консервированные 99,90. Это победа!